Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Безләрне юктан бар кылучы безнең Раббыбыз Аллаһка безнең күңелләребездән чыккан хәмд сәнәләребез, безнең догаларыбыз ирешсә иде. Вә һәм дә безнең кылган гамәлләребез, безнең белеп белмичә кылган гөнаһларыбызны Раббыбыз гафу итсә иде. Вә һәм дә безнең өчен бу дөньяда кайгырган, безгә менә бу динебезне өйрәткән Пәйгамбәребез Мухаммадка саллаллаһу алейхи вәссәлләм безнең күңелләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Безнең Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тааля үзенең Коръәндә әйтә: "Я иман китерүчеләр ди, я мөминнәр ди, сез Аллаһтан тиешленчә куркыгыз ди. Аның әмерләренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яшәгез. Вә һәм дә менә бу дөньядан киткәндә бары тик мусульман халәтендә генә китегез ди. Һәм шул уңайдан бүген сезгә пәйгамбәребезнең бер хәдисен әйтеп китәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлләм әйтә, Тирмизи җыентыгында килә, «Ла тазулу яумал кыямати кадама абдин хатта юс'ала ан арбаин». Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлләм әйтә, ахирәт көнендә ахирәт көне. Нәрсә ул? Нәрсә ул ахирәт көне? Ахирәт көне ул без менә бу дөньяда яшәп, менә бу дөньяда үзебезнең гамәлләребезне кылып киткәннән соң һәм каберебездә яшәп Аллаһның рәхмәте белән ахирәт көне башланганнан соң 50 ел мең, 50 мең ел барачак бер көн. Бер көн. Кешенең гомере күпме? 60, 70 диде пәйгамбәребез. Ә без анда шул көнне 50 мең ел басып торачакбыз. Һәм пәйгамбәребез әйтә. Менә бу көнне кеше үзенең урыныннан кузгалмас. Урыныннан кузгалмаячак. Дүрт әйбергә җавап бирмичә. Наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, в судный день, который будет продолжаться 50 тысяч лет, человек, раб Аллаха не сдвинется со своего места, пока не ответит на четыре вопроса. Четыре. Много? Не совсем. В течение этой жизни мы отвечали на большее. Также нас в могиле ждет три вопроса всего лишь, а в судный день четыре. Но вот эти вопросы И ответы наши, они решат нашу судьбу. Куда мы в итоге попадем? Чего мы достигли? Чего мы добились? Почему? Потому что человек вот в этом мире живет ради чего? Зачем Аллах его создал вот в этом мире? Ради чего? Для того, чтобы готовиться к встрече с Аллахом. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлләм әйтә, беренче әйбер булып тора, ул да булса ан умрихи фима афна. Гомерен ничек уздырган? Карагыз әле. Без монда бабайлар утыра, абыйлар утыра, яшьләр дә бар. Борылып карагыз әле артыгызга. Нәрсә эшләдегез? Ничек сезнең гомерегез узды? Һәм сез Аллаһ Тәгалә каршына кайтырга әзерме? Менә шул сорауга җавап бир үз-үзеңә. Мин хәзер Раббым миңа үлем фәрештәсен җибәреп, Аллаһ Тәгалә каршына кайткач, нәрсә җавап бирермен? Нәрсә әйтермен? Ни өчен? Чөнки Аллаһның рәхмәте белән без нинди рәхәттә торабыз. Аллаһның рәхмәте белән динебез күтәрелгән. Мәчетләребезнең ишеге ачык. Рәхәтләнеп, Аллаһның әмеренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яши алабыз. Первое, что сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, человек будет отвечать за свою жизнь, как он ее провел. Кто-то прожил 20 лет, кто-то чуть больше. Как пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, моя умма будет жить от 60 до 70 лет. Но не важно, сколько ты проживешь. Кому-то Аллах дал чуть больше, кому-то чуть меньше, не это важно. А что важно-то? Что так необходимо для нас? Конкретно для тебя. Что необходимо? Именно с каким багажом ты вернешься к Аллаху. Вот над чем мы должны задуматься. Вот над чем мы должны размышлять. Не готовиться. И ты повернись и посмотри, что приготовил. Какой багаж ты с собой везешь? И задумайся. Һәм карагыз әле, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтте, кеше гомере өчен җавап бирәчәк. Һәм аннары тагын өч сорау килә, шулай ук гомер белән бәйле. Әмма ләкин һәрбер соравы бер эшкә хас. Чөнки, мәсәлән, кеше йоклаганда ул җавап бирми. Шулай бит. Һәм пәйгамбәребезнең икенче әйбере булып тора, ул әйтә: "Ва ан җасадихи фима аблах". Кеше үзенең тәнен ничек кулланган? Карыйк әле тәнебезгә. Аллаһның рәхмәте белән кул аякларыбыз сәламәт, күзләребез күрә, колакларыбыз ишетә. Әмма ләкин менә шул тәнебезне без ничек кулланабыз соң? Ә? Күпме вакытыбызны без сарыф итәбез гыйбадәткә? Күпме вакытыбызны без уздырабыз шөкер итеп Аллаһка? Ә күпме вакытыбыз белән без кулланабыз бары тик юк кирәкмәгән әйбергә. Телефоныгызны ачып карагыз әле. Телефонны ачып карагыз да, анда бар шундай бер настройки дигән. Һәм карагыз, күпме вакытыгызны сез телефонда утырасыз. Һәм карасагыз, күзләрегез маңгайга менә. Шаккатасыз. Ничек без үзебезнең гомеребезне, үзебезнең вакытыбызны һәм үзебезнең тәнебезне кулланабыз бу дөньяда? Ә бу тән безгә бирелгән әманәт иттереп һәм вакытлы гына. Вакытлы гына. Җан менә шул тәнгә кереп утырды да и куллана аның белән. Һәм менә бу дөньядан киткәннән соң ул тән нишли? Чери. Ул сиңа кирәкмәячәк. Шуның өчен сиңа күпме вакыт бирелгән, кулланып кал менә шул тәнең белән. Ә ничек кулланасың? Ансы инде синең эш. Аллаһ Тәгалә сиңа ихтияр көче бирде. Сайлый аласың. Әмма ләкин исегездә тотыгыз. Исегездә тотыгыз һәм онытмагыз. Аллаһ Тәгалә безне юктан бар кылды гыйбадәт кылыр өчен. Шуның өчен тырышыгыз. Үзегезнең тәнегезне кулланырга гыйбадәттә. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, каждый человек будет отвечать за свое тело. За свое тело. Как он его использовал вот в этом мире. Почему? Потому что это тело ему надо только здесь, вот в этом мире, и все. И больше нигде. И, к сожалению, многие из нас, даже если взять глаза, которые Аллах нам дал, чтобы видеть красоту этого мира, размышлять над этим. А мы как используем? Куда мы смотрим? Куда смотрим? Неужели кто-то часами читает слова Аллаха или какую-нибудь книгу? Нет. Таких можно на пальцах пересчитать. А если посмотреть? Друзья собираются, пусть будет дома или в ресторане, или еще где-то. И каждый где сидит? Он сидит в телефоне. Сегодня друзья, близкие друзья даже с самим собой, друг с другом не могут пообщаться. Не могут. Почему? Потому что они заняты чем-то другим. И откройте свой телефон и посмотрите в своих настройках. Сколько вы времени тратите на этот телефон? И помните, то, что в судный день мы не сдвинемся со своего места, пока не ответим за каждую секунду. Пәйгамбәребез өченче сорауга кайтканда әйтә: "Ва ан илмихи маза амила фих?" Белемең буенча син нинди гамәл кылдың? Аллаһның рәхмәте белән укый алабыз. Китапларыбыз бар. Безнең акылыбыз бар. Аллаһның рәхмәте белән. Бүгенге көндә күп балалар ДЦП чире белән туалар. Һәм күпме миллионлаган акча җыеп, алар, аларга әз генә булса да акыл керсен диеп тырышалар. Ә без без нәрсә соң? Без шуның хатлык исән, сау, акылыбыз бар, фикерләргә көчебез бар. Әмма ләкин без икенче әйбер белән мәшгуль. Карагыз, безнең бабайларыбызның китаплары юк иде. Хәтта Коръәнне укырга ярамый иде. Шуңа карамастан да алар Безгә тырыштылар менә шул динне җиткезергә. Качып булса да намазын укырга, чөнки белделәр. Аллаһ Тәгалә каршына кайтачагын. Белделәр Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәген. Булмаган ризык белән уразасын тоттылар. Кондиционер астындамы? Юк шул. Урак өстендә. Урак өстендә. Аңнарын югалталар иде, әмма ләкин калдырмадылар, ташламадылар динне. Ә без, безгә карыйк әле. Нинди вакытта яшибез? Ә гыйлем алырга вакытыбыз юк. Нәрсә дибез? Дөнья куырга кирәк, балаларны үстерергә кирәк, дибез. Аңнагыз. Бу үз-үзеңне алдау. Бу шайтанга буйсыну. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәссәлләм әйтте, Мусульманга гыйлем алу фарыз булып тора диде. Шуның өчен без гыйлемне алырга тиеш. Минәл мәһди иләл ләһди. Бишектән алып ләхеткә кадәр. Бу пәйгамбәребезнең сүземе? Юк. Моны анарга әйтергә кушты кем? Кем? Аллаһ Тәгалә. Һәм Аллаһ Тәгалә белеп тора безнең көчебезне, без нәрсә булдыра алганыбызны. Һәм ул белә, без аны булдыра алабыз. Әмма ләкин безгә нәрсә комачаулый? Нәрсә җитми? Җавап бирегез әле. Дөрес. Дөрес, безнең теләгебез юк. Кирәк түгел. Шул безнең иң зур проблема. И пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, человек будет отвечать за свои знания, как он их использовал. По милости Аллаха, у нас на сегодняшний день очень много книг, которых мы можем читать, лекций, которые мы можем прослушать, уроки ведутся в каждой мечети. И кто-то, альхамдулилля, Аллах ему дал такую милость, он приходит. И мы, смотрите, Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, человек, который пришел в дом Аллаха для того, чтобы получить знания, то он получает что? Какую награду? Как будто он совершил полноценный хадж. Неужели никому это не надо? Это надо для всех. Всем это надо. Но, к сожалению, мы не можем перебороть свои какие-то недостатки. Или, может быть, у нас проблема в наших жизненных ценностях. Посмотрите, какие мои ценности, для чего я живу. И вторая проблема какая? Мы знаем, но не делаем. Много говорим, но где же дела? Их нету. Мы знаем. То, что долг, например, это очень большая ответственность. И пока человек не вернет этот долг, то он будет отвечать за это. И даже пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, когда его пригласили почитать джаназа намаз за одного умершего, он спросил, есть ли у него долг? Ему сказали, да, у него есть 2 дирхама. Примерно 20 рублей или 200 рублей. Немного. И он что сказал? Я, говорит, не буду за него читать намаз. И тогда среди людей один вызвался и сказал: я, говорит, оплачу его долг. И тогда пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, прочитал намаз. Но на другой день, когда встретил этого человека, спросил: ты оплатил долг? Он говорит: нет, еще ж время-то чуть-чуть прошло. И когда пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, встретил его на второй день, этот человек сказал: я все, оплатил долг. И пророк Мухаммад, صلى الله عليه وسلم, говорит: вот сейчас его могила остыла. Мы все прекрасно знаем, у нас есть знания, но, к сожалению, по какой-то причине мы не живем по ним. Из-за этого пусть каждый задумается над этим. Һәм дүртенчесе, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә: وعن ماله من أين أخذه وفيما أنفقه. Һәм кеше үзенең байлыгы өчен җавап бирәчәк. Кайдан алды һәм кая сарыф итте? Карагыз әле. Бүген вакыт-вакыт шундый тәкъдимнәр була. Җиңел акчага. Менә бер лотерейный билет ал да, җиңәсең. Яки банкка акчаңны сал да, сиңа күбрәк кайтаралар. Шулай бит, җиңел. Менә шулай. Шайтан безнең иң зур дошманыбыз күрсәтә безгә җиңел ысуллар. Ә Аллаһ Тәгалә каршына кайткач, аның каршында җавап биргәндә, эх, ничек авыр булачак. Шуның өчен карагыз, уйланыгыз, фикерләгез, менә шул алган акчагызны каян аласыз, ничек аласыз һәм ничек сез аны сарыф итәсез. И четвертое, о чем будет раб Аллаха спрошен судный день, это откуда он заработал и как заработал свое имущество и на что он это потратил. Если посмотреть на сиру пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, когда еще он не был пророком, когда арабы, племя Курайш, хотели перестроить Каабу, священный дом Аллаха, они договорились между собой, то, что на постройку этого дома они будут только тратить халяльные деньги. Посмотрите. Даже эти люди, эти арабы, которые еще не были мусульманами, которые не читали Коран, они понимали то, что священный дом должен быть построен только на халяльные деньги. А мы сегодня, посмотрите, в судный день ты не за кого-то будешь отвечать, ты за себя будешь отвечать. И пока ты не ответишь на это 4 вопроса, как ты провел свою жизнь? Как ты потратил свое тело? Как ты получил знания и как ты по нему жил? И четвертое, как ты заработал эти деньги и на что потратил? Не сдвинешься с места. Попробуй, постой час, два. Нет. И в этот день человек будет стоять 50 тысяч лет. Да, может быть, до тебя время дойдет, очередь дойдет быстрее. Но вот от этих 4 вопросов будет зависеть твоя будущая жизнь. Из-за этого, дорогие мои братья, мы должны готовиться. Мы должны размышлять. И самое главное, посмотреть, готов ли я к встрече с Аллахом. И если мы сможем ответить на эти 4 вопроса сейчас, то живите спокойно. Но если ты не готов, так задумайся же. Потому что этот час, это мгновение придет, и придется отвечать. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Безнең Раббыбыз, безнең кылган гамәлләребезне кабуллардан кылсын. Безнең Раббыбыз безнең белеп белмичә кылган гөнаһ хаталарыбызны афу итсен. Безнең Раббыбыз безне туры юлдан барып, шайтан юлына кереп китмичә мусульман халәтендә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, аның хозурына кайтырга насыйп итсә иде. Вә һәм дә ахирәт көнендә гамәл китабыбызны уң яктан алып, сират күперен яшен тизлегендәй узып, Фирдәүс җәннәтенә керергә насыйп итсә иде. Вакыймус-салам. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу